Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле хозур тамашачылары. Эфирда Имам Мансури тапшыруы сездән килеп ирешкән сорауларга остазларыбыз, хәзрәтләребез белән бергәләп җавап таба торган тапшыру. Иншалла, бүген дә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде, хәзрәтләребезгә сездән килгән сорауларга тулы итеп җавап кайтарырга, теләш-кышлар бүләк итсә иде. Инде искә төшереп үтәм. Сездән әле андый сораулар калган икән, аларны узнаем уймамы sabashka.hozur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Иншалла, бисмилла әйтеп без башлыйбыз. Инде бүгенге кунагыбызга килгәндә Казаныбызның Рөстәм мәчетенең имам хатибы Исмаил хәзрәт Биккин. Исмаил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кызыклы бер сораудан башлыйсым килә, хәзрәт. Инде Булай дип язганнар, ассаламу алейкум, имамдан сырык дигән тапшырны алып баручыларыбыз. Әниемнең сезгә бер сорауы бар иде. Инде мин бу сорауны аңлавыча Исмаил хәзрәткә җибәрәм. Күп еллар садака бирүче әбием садакаларны кабул итеп, дуа кылып бара иде. Соңгы вакытта садакаларны кире кайтарып бирә башлады. Ул дөрес эшме икән? Әгәр дә безгә кемдә булса садака бирә, һәм дә садака халал булса, ул вакытта без аны кабул итәбез. Әгәр дә без беләбез икән бу кешенең кәсебе тулысынча харам, ул мәсәлән бөтен аның кәсебе төзелгән аракы сату белән, яки сихер, күрәзәчелек шөгыльләре белән, һәм дә ул шундан безгә садака бирә икән, без аны кабул итмәскә ул вакытны хакыбыз бар. Яки инде кабул итсәк, кем әйтмешли, кулланмыйча ташларга безнең хакыбыз бар. Ләкин дә әгәр дә кешенең кәсебе халал булса, ул безнең каршыбызда гади мусульман, аның садакасын кабул итәргә кирәк. Кабул итмәү мәсьәләсендә безнең арабызда кайры вакытны ни сәбәптә булырга мөмкин? Чөнки мин бу садакага мохтаҗ түгел дигән белән, ягъни пенсиям җитеп бара, ашарыма бар, мин маңар мохтаҗ түгел дип. Бу мәсьәләгә җавап. Умар бин Хаттаб Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кушуы буенча закат малын җыя. Безгә мәгълүм буенча закат малын җыючыларга закаттан бер өлеш чыгарыла. Һәм дә Умар бин Хаттаб Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга әйткән, мин бит мохтаҗ кеше түгел, үз-үземә җитәрлек. Шул вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, бу синең хакың, ал. Әгәр дә син мохтаҗ булмасаң, кешегә тапшыр. Шулай ук безгә дә бирелгән садаканы, әгәр дә без аңар карата мохтаҗ булмасак, без аның икенче кешегә тапшырырга мөмкинбез. Акчалата бирделәр, акчалата кешегә тапшырабыз. Яки акчалата биреп, без аны китап сатып алып кешегә тапшырырга мөмкин. Шуның белән ислам динен белемен таратабыз. Акчалата бирәләр икән, без аңар нинди булса ризык алабыз. Шушы ризык белән кешеләрне тәэмин итәбез. Күп изгелекләр эшләргә мөмкин шуның белән. Шуңар да садаканы кабул итәргә кирәк, һәм дә кире кагарга кирәк түгел. Икенчедән, садака ул гыйбадат. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылу, табыну. Һәм дә кеше Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә каршында изгелек эшлим дип аны тапшырган вакытта без аның садакага мохтаҗ түгел, яки тиеш түгел дип без аны кире кагарга тиеш түгелбез, иншаллаһу тәгалә. Икенче очрак булырга мөмкин, ни сәбәптән бу садаканы кире кактылар? Бәлки шушы садака биргәч, аның турында кешегә сөйләп йөргәннәрдер. Менә мин фәлән карчыкка садака тапшырып бирим, аңар һәр вакытны ярдәм итәм дип. Шуның белән ул хурланырга мөмкин, һәм дә турыдан туры йөзенә әйтмәсә дә, ул әйтергә кирәк түгел, рәхмәт. Мәсәлән, киредән садаканы дип әйтеп куя. Яки шушы садаканы биргән вакытта мыскыл итәргә мөмкин. Мыскыллап бирә, менә инде син шул хәтлек мискин хәлдә яшисең, син шул хәтлек мохтаҗ, шул хәтлек ябыгы беткәнсең, менә әзрәк сиңа ярдәм китердем дип, әзрәк аны шулай итеп битен җыртып садаканы тапшырса, бу кеше садаканы кире кайтарырга мөмкин. Шул ук вакытта садаканы алучы кеше онытырга тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе бар. Тәкәбир, фақир, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, җәннәткә ирешмәс дип әйтелә. Фақирлек яки мохтаҗлык, мискинлек
ул Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер сыналмыш. Һәм дә без аны текәрел бер итмичә кабул итәргә тиешбез. Һәм дә кешеләр безгә ярдәм итәләр икән, шул вакытта без аны рәхмәтләребезне әйтеп кабул итәргә тиешбез, иншаллаһу тәгалә. Чөнки кешенең мохтаҗлыгы бу кешегә генә сыналмыш түгел, аның кырыенда булган хәлле кешеләргә дә сыналмыш булып тора. Бер яктан фәкыйрь кеше үзе ничек сабыр итә, һәм дә хәлле кешеләр аңа ничек ярдәм итәләр. Хәзрәт, инде мәсәлән, әйдәгез, кайтыйк, беренче вариантка ди, мәсәлән, кеше уйлап куйды. Инде Аллаһка шөкер, менә пенсияны арттырдылар яки тагын нәрсә, шуңа күрә кабул итми дип әйтик инде. Хәзер бу апа бит инде менә садака бирә һәм аның бит менә дуга кыла иде дип әйтә, дуга кылып ала иде. Бәлки аны нәкъ менә дуга кылдырасы киләдер. Алайса кая барып шулай дуга кылдыра ала ул. Бәлки аны мәсәлән шул садака биреп, аннан соң дуга ишетәсе киләдер, бәлки теге арвахларга дуга кылдырадыр. Гомумән нинди киңәш бирәсез менә шундый кешеләргә, кемнәр мәсәлән мәчеткә килә, садакасын бирә һәм менә әби өчен укалы, әтием өчен укалы дип дуга сорыйлар. Менә бу очракта нәрсә эшләргә кирәк бу хатын-кызга? Бәлки үзенә дуга өйрәнергәдер. Бәлки бүтән кая барып, шулай мәчетләргә барып буламы? Әйе. Безнең күңелгә бер канәгатьлек сала. Үзебезнең изге эшләребез, намаз, тәсбих, садака. Бу очракта садака. Һәм дә бар шул кешеләр кайсыларына күңелләренә тынычлык сала хайваннарга ризык ашату. Аларның ашауларын күргәч, аның күңеле синеп китә. Шуны ул канәгатьләнә. Кемдер менә гади әби өлкән яшьтәге бер муслимәгә садакасын бирергә тырыша. Кемдер ятим кешеләргә, кемдер бала чагага, кемдер гариб гурабәгә, кемдер мәчеткә, кемдер мәдрәсәгә. Монда бит менә шушы күңел тойгылары да бар бит әле. Әгәр дә мәчеткә кереп яки мәдрәсәгә кереп садака тартмасына акчасын төшерсә шунда, яки продуктысын куйдырса, рәхмәт дип кабул итсәләр дә, бу әйтә, миңа дуга да кылмадылар дип әйтеп куярга мөмкин. Ләкин дә менә без монда садака бирүдән генә гыйбарәт түгел, менә әгәр дә дуга дип әйтсә, ул вакытын табырга кирәк шундый мәчетне, кайсында аңар тутырып дуга кылачаклар иншалла. Чөнки һәрбер мәчеттә дә дуга кылмаска мөмкиннәр. Рәхмәтен әйтеп яки гомумән яшик кенә тора. Мәчетнең ишеге ябык та булырга мөмкин. Киртәсендә генә аның тартмасы басып тора. Монда әгәр дә аның менә канәгатьлеге булса дугада, ул вакытны менә кая анаңар тутырып дуга кылырлар, шуны табырга кирәк иншалла. Ничек менә без эзлибез фәкыйрь кешене, кайсы мохтаҗ кешене менә. Чөнки күңелебез канәгатьләнерлек шулай дуга кылышына да. Икенче яктан да мәчеткә мөрәҗәгать иткән вакытта ул үзенең максатын турыдан-турыдан әйтергә тиеш. Менә мин килеп садака тапшырасы килгән, арвахларга багышлап яки үзенең балаларыма багышлап, тормышыма багышлап бер тутырып дуга кылырга кирәк иде хәзрәт дип әйтеп куйса, ул вакытны мәчеттә аны инде аңлап кабул итә. Нәрсә кирәк бу кешегә? Утыртып, Кур'ан укып, дугаларын кылып җибәрәчәкләр иншалла. Шуңар күңелдәге булган ниятне ачыктан-ачык әйтергә кирәк иншалла. Әгәр дә дугадан гыйбарәт булса иншалла. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәрбер садаканы кабул итә. Хәтта ул безнең җылмаюыбыз булса да иншалла. Амин. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз җавап кайтара алганбыз дип өметләнеп каламбыз. Инде бу якны да ачыклап карарга тырыштык. Шуңа күрә иншалла аңлашылып бетмәгән булса, кая язасын беләсез, менә шулай ук бу сорауны җибәргән кебек җибәрерсез, җавап кайтарып бетерергә тырышырбыз дигән ният белән икенче сорау күчәбез. Имтихан вакытында партадашның ярдәм, ягъни подсказка сораса, аңа ярдәм итәргә ярыймы? Имтихан бара бит инде. Әлбәттә имтихан. Мусульман мәдрәсәсе булсын микән? Яки гади уку, хөкүмәт уку биналары булсын микән? Имтихан вакытында нинди дә булса бер шпаргалка белән куллану безнең мусульман галимнәре харам дип әйтәләр. Чөнки ул алдауга тиңләнә. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә хадисе бар.
Дин ул насух, ул ихласлык, чиста күңел. Аллах каршында, пәйгамбәр каршында, ислам дине, Кур'ан-ы Кәрим, мусульманнар һәм барча бу дөньядагы булган кешеләр. Ягъни чиста күңеллек, ихласлык булырга тиеш. Ничек тә булса шушындай ысуллар белән куллану ул инде чиста күңел түгел. Икенчедән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадистә әйтә кешеләргә насихат итеп. Менә гөнаһны беләсең килсә ди, син аны кара. Кеше каршында син аны ачыктан ачык әйтә аласыңмы? Әгәр дә әйтә алсаң, уялмасаң, шаят ул гөнаһ түгел. Кайратны кеше белемсез дә аның әдәбе шул хәтлек түбән төшеп бетергә мөмкин, ул урамда шәрәтән йөрсә дә кем әйтмешли. Ул аны гөнаһ дип шутламаска мөмкин. Ләкин без мусульманнар арасында дип әйтәбез. Менә мусульман кайсысы динне, Аллаһны таный, шулар турында бу сүз алып барыла. Өченчедән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе бар. Безнең мусульманлыкка туры килмәс алдаучылар. Ягъни мусульманлыкка тиң түгел ул. Безгә мусульманнарга хас түгел алдау дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзен бер хадисендә безгә җиткезә. Кеше ничек тә булса экзаменда җавап кайтарыр өчен шундый шпаргалка шикелле әйберләр белән куллану үзенең белемсезлеген ничектер каплыйсың бит, алдыйсың. Менә шунысы мәсьәләсе бар. Икенче яктан караганда, бит без устаз ягындан да карыйбыз. Менә шәкерт ягындан да карасак, студент ягындан карасак. Була бит шундый вакытлар, кайчан кардәшебез аның белем бар, ул дәресләргә йөрде, өйрәнде дә шикелле, ләкин хафаланып, ничек тә куркып микән, югалып кала. Һәм дә бер җирдә, бер ноктада, бер цифрада әзрәк теге югалып кала. Шул вакытны әзрәк кенә әйтеп җибәрсәң, инде шундан аны фикер ачылып китә. Һәм дә матур итеп җавап кайтарып бөтенесен язып куя. Ул вакытны минемчә, бу минем фикерем. Бу ислам динендә мин аны тиңләмим. Бу минем фикерем. Ул вакытны кешегә әйтеп кую, ягъни аны юлын күрсәтү, ул иншалла рөхсәт. Ни сәбәптән? Чөнки син аңар тулысынча җавабын бирмисең. Бу мәсьәләдә төртеп кенә җибәрәсең. Менә мондан игътибар ит дип. Шул ук укытучылар да шәкертләргә төртеп җибәрәләр. Беләләр аның белгәнен. Әзрәк әйтеп җибәрәләр. Һәм дә нәтиҗәсендә кешенең фикер ачылып китә, аны исенә төшә, һәм дә бу матур итеп җавабын кайтара. Ләкин дә әгәр дә кеше өйрәнмәсә, чынлыкта үзенең һөнәрен белмәсә, ул хәтәр мәсьәлә. Без бит монда дини белем мәсьәләсендә генә алып без врач мәсьәләсендә, инженер турында. Әгәр дә син врач буларак, хирург буларак, һаман шпаргалка белән кулланып, һаман ни дәүсә бер подсказкалар аша, хәйләләр аша экзаменнарны сдавать итеп чыксаң, нинди табиб була бу? Нинди хөкемдар була, нинди юрист була, нинди инженер була? Аның киләчәктә эшләнгән эшләр ул кешеләрнең гомерләренә тәэсир итәчәк бит. Менә шунысы мәсьәләсе бар. Ансы бит Аллаһ Тәгалә гадил, һәм дә без ул үзендән гадиллекне таләп итә, һәм дә дөньядан да. Алла сакласын шушылай итеп бер дустың врачка әйтеп җибәрәсең, киләчәктә аның каршында туганың ятса, балаң ятса, үзең ятсаң, бит анда инде әйтеп булмаячак. Фәлән җирдән кисеп җибәр, мондан сызып җибәр дип, мондай диагноз куй дип, беләсезме? Менә шунысы да бар бит. Шуңар да иң беренчесе кеше үзен өйрәтергә тиеш ихласлыкка. Икенчедән аның кырыендагы булган кешеләр дә үзләрен гомумән шундый рәвештә тотырга тиешләр. Аның кырыендагы булган кардәшләре андан әгәр дә ул әйтсә, дустым, үзең дип әйтеп куйса, ул аны аңларлык булырга тиеш. Гадәти хәлдә без аңар ярдәм итәбез, Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Дустым миңа ачуланмасын дип. Шулай бит инде. Ә менә Аллаһ ризалыгы өчен бисмиллаһ дип без аңар подсказка бирә алабызмы? Шушы вакытта аңар җавапны күрсәтә алабызмы? Менә шушы мәсьәләдә кеше үз-үзенә җавап кайтара ала, бу дөрес түгел дип.
Yani мин бу сорауга әлбәттә шундый кыска гына җавап булыр дип көткән идем. Төрле яклары ачылды. Шуннан да шул ук хәтта ки мәсәлән остаз ягыннан карасаң да, остаз да бит инде укып кына чыкмый, ул аны сөйләтә бит. Шул вакытта менә тукталып калса ул аңа бар булышу җибәрә. Менә бунда булайрак дип инде. Шуңа күрә минемчә бу очракта сезнең җаваптан да теге канәгать калганнардыр безнең тамашачыларыбыз, әйдәгезләрдән килеп бирешкән. Алдагы сорауга күчик. Шуннан да кызыклы сорау, хәзрәт. Мин кибет хуҗасым. Үземнең сатучыларыма айлык керемнең 5%-ын хезмәт хакы итеп билгеләдем. Дин буенча бу билгесез хезмәт хакына кермиме? Ягъни кеше үзенең эшләгәне өчен күпме алачагын алдан белми булып чыга түгелме? Алдан әйтәм, бу мәсьәлә хәләл. Чөнки без кешегә бирәбез эш урынын, без бирәбез товарны, үзебезнең мал-мөлкәтебезне тапшырабыз, акчабызны тапшырабыз. Һәм без аңар мөмкинлек бирәбез хезмәт итеп үзенең табышына ирешергә. Бу әйтерлек ихласлык мусламаннарның арасында, менә мусламанлык рәвешендә эшләгән вакытта. Һәм дә кеше мондый эшкә ризалашкан вакытта ул алдан аңларга тиеш. Монда үзенә карата бер шунсы да бар, теге тәкъдир. Товар сатылмаса да, товар югалса да, ул теге уңышсызлыкка да барып җитәргә мөмкин. Шул ук вакытта уңышы да булыр мөмкин. Һәрбер сәүдә кылган кеше аны ул белә. Бүген аның файдасы юк, иртәгә эшләтә, бишләтә, унлата да файдасы булырга мөмкин. Әгәр дә файдасы булмаса, файдасы әз генә булса, зарплатасын түләгән вакытта, эш хакын түләгәндә 10 мең тәңкәне түлисен дә теге күңелгә җиңел шикелле. Ләкин дә теге файдалары күбрәк килә башлаган вакытта 5%-на инде аны эш хакы 100 меңгә хәтле күтәреп җибәрелгәндә, менә монда эшне бирүче кеше ихласлы булырга тиеш. Кайбер галимнәр бу мәсьәләне гарар дип әйтәләр, алдауга керергә мөмкин. Ни сәбәптән? Чөнки эш хакы мәгълүм булмагач, аның хезмәтчесен ул алдарга мөмкин дип әйтәләр. Яки икенче бер мисал, эш хакы әз, мәсәлән, ай буйлык эш хакы аның 10 мең тәңкә, а премиясе 30 мең тәңкә. Гомумән синең зарплата булачак 40 мең тәңкә дип әйтеп куялар. Кайбер галимнәр моны да алдау дип әйтәләр. Ни сәбәптән? Чөнки айның ахырында төрле гаипләр сәбәбендә аңар штрафлар кертәләр һәм премиясын кисеп ташлыйлар. Кеше нәтиҗәсендә ачыктан ачык зарплатасын ала 15 мең тәңкә. Һәм бу мәсьәләдә нәрсә эшләргә? Әлбәттә, алдау мәсьәләсе бар. Монда кем хезмәткә юллана, кемгә юллана, аның эш тарихы, нинди рәвештә үзен эшен тапшыра, моңар хәтлек ул эш хакларын дөрес түләп бардымы, хакына кайтардымы дигән әзрәк бер мәгълүматны җыеп алырга кирәк. Икенчедән, шушы кибеткә әгәр дә ул юллана икән, карарга кирәк. Бу кибеттә сату мәсьәләсе барамы, юкмы? Хәтта көндәлек вакытта да менә чек дан карарга була, менә көндәлек күпме товар сатыла, уртача. Алдан аны карарга, эшкә кермичә дә алдан карарга була. 70 дәнә товар сатыламы, 10 дәнә товар сатыламы? Шундан чыгарасың инде күпмерәк синең эш хакын чыгарга мөмкин дип. Чөнки һәрбер кеше хисаплый, менә миңа фәлән 1000 тәңкә акча кирәк дип, чөнки үзенең ихтиҗларын капларга, алданмаслык өчен. Һәм дә әлбәттә бар шундый хезмәтләр сетевой маркетинг дип әйтелә инде. Яки хәтта нинди булса бер кешеләргә хезмәтләрне тәкъдим итү булмасын микән, ягъни путевкалар сату булсын микән. Анда һәрберсендә әйтелә, сиңа шушы бәядән шул хәтлек проценты ул синеке дип әйтелә. Сатылса, бисмилла, үзенең файдаңны аласың дип әйтә. Ул шул яктан ул рөхсәт ителә иншалла. Шуңар мондый эш хакын алырга рөхсәт ярый, ләкин дә кем хезмәткә юллана, алдан
Инде ул өйрәнеп кергә тиеш бу шөгыльгә, һәм дә кем эш хакын түли, ул ихлас булырга тиеш иншалла. Аның ихласлыгын тикшереп була, элекеге хезмәткәрләренә ничек кирәк ул эш хакын кайтарган, вакытындамы, юкмы, тоткарлаганмы, кимиткәнме, каты булганмы, гадел булганмы, аны белеп була иншалла. Иншалла, шулай булсын. Алдагы сорау: өйдә гел ниндидер шәүлә күрәм. Ул мине куркытмый да, әмма бар икәнен күрәм. Намаз укыганда артта басып торган кебек. Моны ничек аңлатып була? Аны куып җибәреп буламы? Һәм башкалар. Әйе. Бу мәсьәлә җиннәр турында әйтелә. Безгә татар телендә җин дигән сүз ничек тә ул куркыныч, теге пәри фәлән. Ләкин дә гарәп телендә җин дигән сүз күзгә күренми торган зат. Ягъни күзгә күрми икән ул җин. Мәсәлән, карындагы булган бала җанин дип атала гарәп телендә. Ягъни бала, әйе, ул күренми. Җәннәт. Әйе, җәннәт. Шулай ук бакча. Ни сәбәптән бакча? Әйе, чөнки ул кирт артында. Ул күренми. Шул. Безнең эътикадыбыз буенча җин безнең күзебезгә күренә алмый. Үзенең хакыйкый рәвеше белән. Ләкин дә менә шундый шәүләләр яки хайван рәвешендә, кеше рәвешендә Аллаһ Тәгалә рөхсәт итсә, алар кергә мөмкиннәр. Аларның шундый бер сыйфаты бар дип әйтерлек. Әгәр дә без аларны күрә башласак, шундый шәүләләр, хайваннар, кешеләр рәвешендә, һәм дә без аңлыйбыз алар мондый зат безнең йортыбызда юк икәнен, ул вакытны Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә кайтырга, сыгынырга, ярдәм сорарга кирәк. Иң беренчесе йортыбызда Кур'ан уку, кычкырып. Әгәр дә без Кур'ан укый алмыйбыз икән, белмибез икән, аудиозапись аша Кур'анны өйдә тыңлату. Икенчедән азан әйтү. Барча почмаклар буенча яки һәр бүлмәдә азан әйтү. Өченчесе Аллаһ Субханаһу Тәгаләдән дуа кылу. Я Раббым, йортымдан барча җин шайтаннарны чыгар, миңа зарар итмәсеннәр, минем каршымда пәйда булмасыннар дип. Менә шушында татарча рәвештә дуа кылу. Аны гарәпчәсе дә бар. Ләкин дә татарча да без сорасак, ул Аллаһ Субханаһу Тәгалә иншалла кабул була. Шулай ук су өстендә, ягъни стаканга су салып, су өстендә Фатиха сүрәсен, Алиф Лам Мим, Аятул Курси, Кул Хуаллах сүрәсен 3 мәртәбә, Фалaq сүрәсен 3 мәртәбә, Нас сүрәсен 3 мәртәбә укып, йортыбыз буенча сибеп чыксак, ул йортыбызны өшкергән шикелле булабыз иншаллаһу тааля. Һәм дә соңгысы насихат, бу кеше әле үзен дә бер әзрәк өшкертеп алсын. Барсын ул мәчеткә, хәзрәтләргә, кайсылар ислам динен белүчеләр, әби бабайлар түгел, сихрчеләр, күрәзәчеләр түгел, ислам динен белүчеләр, Кур'анны укучылар махсус руқия белән шөгыльләнер, үзенә дә Кур'анны укытып алсын. Ни сәбәптән? Чөнки бу җиннең аның кырында йөрүенең бер сәбәбе бар бит. Әйе, бәлки ул мәхәббәт булырга мөмкин, бәлки күз түйергә булырга мөмкин, яки сихр. Әйе, төрлесе булырга мөмкин. Әлхәмдүлилләһ, зарар итми, ләкин дә күңелне борчый бит ул. Шуңарда моның белән көрәшергә кирәк, хәл итәргә кирәк. Аларның дөньясы безнең дөньяга керми, безнең дөньябыз аларга керми. Ул кагыйдә. Әгәр дә дөньябыз буталана башлый икән аларның дөньясы белән, ул вакытны Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә кайтырга кирәк иншаллаһу тааля. Һәм соңгы киңәш ул истигъфар. Ягъни күбрәк истигъфар уку, астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Ни сәбәптән? Чөнки кайбер галимнәр әйтәләр, Аллаһның ачуы булу сәбәбендә кешенең күзе күрә башларга мөмкин менә шушындый шәүләләрне дип әйтелә. Безнең инде хәзрәтебез бер вакыт шулай әле мондан бер 15 ел элек инде авылда булганда
шулай сораган иде бер имамнан, зурак имамнан инде, менә мин иртәнге намазга кергәндә артында тавышлар ишетәм, ниләр ишетәм, шәүләләр дә була дип инде. Нәрсәдән иртәнге намазга килгәндә бигрәк тә инде нәрсәдән дигәч, сорап торама, мөселман җеннәр намаз укырга керә дип теге синең рөхсәтең башка кирмиләр, шуңа күрә синең артта көтеп торалардыр. Ишегеңне ачканны дип кенә җавап кайтарганнар иде. Менә бу шәүлә мәсәлән, ул мөселман җенендә була аламы? Чөнки мәсәлән, үземне ишеткәнем бар шушындыйрак сорауларны, хәтта намаз укучылар тарафыннан да, 5 вакыт намаз укучылар, Коръан укучылар тарафыннан да ишеткәнем бар. Теге күргәләп китәм, теге зарар зыяны юк, ләкин күргәләнәм менә шулай теге. Хәтта әйткәнемчә, менә мондагы сорауда кебек, өйдән теге намаз укыганда артта басып торганда кебек әле теге ишетәм дип менә. Алай була аламы? Ләкин бары чыгарга кирәкме аны? Алай булырга мөмкин. Мәсәлән, бу дөньяда бер мусульман кешесе икенче кешегә зарар итәргә мөмкинме? Әлбәттә зарар итәргә мөмкиннәр. Хәтта теге яратып та, аңа карата ничек тә булса артыннан йөрергә мөмкин. Ләкин без аны сөймибез, шулай бит инде. Кемдер йөри безнең артыбыздан. Безгә сүз дә әйтми, шаят ул безне ярата, бәлки яратмыйдыр да. Без аны белмибез. Артыбызда басып намазда укырга мөмкин. Бер сүз дә дәшми. Biz нәрсә эшли башлыйбыз? Андан ерагая башлыйбыз. Шикләнәбез. Ничектер булса сәйр карыйбыз аңар, шулай бит инде. Әле бу кешегә карата. Бу бит җен. Аның күңелендә, аның ниятендә нәрсә эшләр өчен ул йөргәнен без белмибез. Бар шулай мусульман җене ул кешегә ничектер мәхәббәт белән дә карарга мөмкин. Ләкин дә кешеләрдә мәхәббәт ничек нәрсәгә китерә, никахка китерә, анасы гаиләгә китерә. Җиннәр бит безнең белән никахлашырга мөмкин түгел. Хәтта шундый очраклар булса да, ул файдага китермәй. Теге гаилә дигән мөнәсәбәтләргә китермәй, балалар тууына китермәй. Киресенчә кешенең тормышы шундан бузылып кына китергә, аны акылы китергә мөмкин. Шунсы бар ул. Шуңарда мондый очраклар әгәр дә була башласа, шул ук вакытны әйтеп үткән киңәшләрне эшләргә кирәк иншалла. Чөнки һәр вакытны ир дә үзенең хатына яратам дип суга бит инде, көнләшергә мөмкин шулай бит. Менә шундый әйберләр булмасын өчен, үзебезгә өйрәндертмәсен өчен без андый шәүләләрне яргайтабыз. Нәрсә белән? Аллаһка мөрәҗәгать белән һәм Аллаһның Куръаны белән иншалла. Иншалла. Инде исегезгә төшерүтәбез безнең шушы тапшырулар алар телевизор аша да карап була, интернет аша да карап була, сайт аша да карап була. Шуңа күрә инде әгәр дә киңәшләрне ишетми калган булсагыз, аларны аерым кереп карый аласыз иншалла. Шушы ук бәлки темадан ерак түгелдер. Бәлки менә инде мөхәррирләребез бер җиргә җыйгандыр, юкка гына түгел. Алдагы сорау: сәйер төшләр бимазалый башласа, нәрсә эшләргә кирәк, ни эшләргә? Иң беренчесе ул истигъфар, астагфируллах дигән сүзне кимендә 70-100 мәртәбә әйтү. Бу көненә әллә шунда менә уянгач мәсәлән? Көненә. Әгәр дә көненә 2 мәртәбә эшли алсаң, тагын да яхшы. Иртә белән һәм кич белән. Истигъфар. Ни сәбәптән? Чөнки истигъфар Аллаһка якынайта, зарарны ерак итә. Беренчесе. Икенчесе, йоклар алдыннан без тәһарәт алабыз. Һәм аятул курси укыйбыз. Мөмкин укырга алиф лам мим һәм дә ул Бакара сүрәсенең беренче аятлары һәм Бакара сүрәсенең ахыргы аятларын укырга мөмкин без. Шулай ук укырга мөмкин 3 мәртәбә кул һуалла, 3 мәртәбә фалак, 3 мәртәбә Нас сүрәсен үзебезнең учларыбызга өрәбез, төкерәбез һәм дә барча булган тән өлешләренә күпме кулыбыз җитә сыпырып куябыз. Менә шушылай без яман төшләрдән, зарардан, фикерләрдән ерагаябыз иншалла. Чөнки төш вакытында кешенең тәнендән җаны чыга. Һәм ул үлмәсә дә, ләкин тәнендә җан юк. Җан нинди тормышта яши? Җаннар тормышында яши. Менә шунда аңар зарар булырга мөмкин кимдән? Җин шайтандан.
һәм дә аның тормышында булган яман уй фикерләрдән жан газапланырга мөмкин. Менә бу зарарлар булмасын өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үрнәгендә әйтеп үткән киңәшләр бар. Шул ук вакытта, әгәр дә төнне кеше уянып китсә, ни дә булса яман төштән нәрсә эшләргә кирәк? Икенче якка борылып ята һәм әйтә кыска дуга. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйтәсең инде нәрсә инде ул? Без аны беләбез бит инде. Ләкин бит аның мәгънәсе Аллаһның исеме ул рахимле ва шәфкатьле дигән сүз белән. Ул бөек сүз. Нух алейһиссалам карапка утырган вакытта шушы сүзне әйтә бит җәмәгать. Бисмиллаһи дип әйтеп куя. Беренче кеше кайсы сүзне әйтә, ул Сулейман алейһиссалам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шуңарда ул Куръан-ы Кәримдә язылган, Куръанның һәрбер сүрәсе шуның белән башланып китә, Тәүбә сүрәсеннән гайре. Шуңарда бу дугалар белән без кулланырга тиешбез иншалла. Алар бирелгән безгә, нигә? Чөнки кешенең тормышында бундай очраклар булырга мөмкин дигән сүз сәбәптән. Әлбәттә куркырга кирәк түгел, Аллаһка тапшырабыз һәм дә бу дугалар белән кулланабыз иншалла. Иншалла шулай булсын. Инде тешләр, менә тешләр начар кергән мөмкин, әйбәт кергән мөмкин. Динебездә бармы яхшы тешләр күрер өчен нинди булса дуга яки теге я Раббы миңа бүген яхшы тешләр кер дип кенә дуга кылсаң да җитәме? Монда шулай. Тешләр ике өлешкә бүленә, үч өлешкә бүленә. Беренче теш ашыктан, ашык, чиста, күңелгә хуш ятырлык теш булса, ул вакытны ул теш Аллаһтан. Аллаһ Субхану тәала безгә бирә шушы тешне нәрсәгә булса әзерли, алдан әйтеп куя, яки гомумән безнең күңелебезгә хуш килсен өчен. Икенче теш ул безнең көндәлек тормышыбызның уй фикерләребезнең бер йогынтысы. Ул безнең әйтерлек менә җан нәрсә белән борчылып тора. Һәм дә өченче өлеш ул шайтандан. Шайтандан булган теш ул аның теге ясалма булуы, һәм дә ялган булуы, һәм дә күңелебезгә авыр ятуын без аны хис итәбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр дә шундый ялган, яман, күңелгә авыр булган төшне күрсәк, беркемгә дә сөйләмәгез, аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим дип әйтегез, һәм дә онытыгыз дип әйтеп куя. Беркемгә дә сөйләмәскә, чөнки ул шайтанның вәсвәсәсе. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән килгән төшне күрсәк, без аны үзебездә калдырабыз, Аллаһның рәхмәтен өмет итәбез, дуа кылабыз, я Раббым, хәерле төшләр булсын дип. Мөмкин сөйләргә аны ашыклар өчен белем әһленә кайсы сиңа хәйрлекне тели. Һәрбер хәзрәт тә кем әйтмеши ашык күңелле булмаска да мөмкин. Менә шуның да ашык күңелле, сиңа хәйрлекне тели торган кешегә бу төшне сөйләп, аның фарызлавын, аңлатмасын ишетергә мөмкин без иншалла. Һәрбер кеше, мусульман кешесе күрәсе килә бу дөньяда Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям төшендә. Чөнки ул әйтеп куйды, әгәр дә сез мине төштә күрсәгез, белегез, ул мин шайтан минем рәвешемә керә алмый дигән. Галимнәр рөхсәт итәләр күбрәк салават укырга һәм Аллаһ Тәгаләдән дуга кылырга. Я Раббым, төшемдә Пәйгамбәр Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям күреп, аның белән әңгәмә кылырлык булсын дип. Һәм дә иншалла андый кешеләр төшләрендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям күрәләр. Һәм алар үзен бик бәхетле хис итә иншаллаһу тәала. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзен бер хадисендә әйтеп куя, ни хәтлек кеше Аллаһ каршында ихласлы, чиста күңелле, изге гамәлле булса, шул хәтлек аның төшләре дә чистарак, һәм дә дөресрәк, һәм дә алга карата дөреслекне аша торган, күңелләрне тынычландыра торган төшләр булачаклар иншалла. Иншалла шулай булсын. Инде шушы урында теге тамамлап, әйдәгез әлегә тәвәккәл һәм пәйгамбәрбезне күрик әле дип дугалар кылык дип әйтәсе килә. Ничек булмасын, хәзрәт, алдагы сорауга күчмичә булмас. Җитәкчеләрнең дә төрлесе була. Җитәкченең гаделсезлеген күрсәң, күз йомыргамы, әллә йөзенә бәреп дөресен әйтергәме? Бу очракта аның әкренләп сине эштән төртеп чыгару ихтималы да бар бит дип язылган. Җитәкчегә нәсихәт бирер өчен безнең аңар карата дәрәҗә без булырга мөмкин. Аларга нәсихәтне бирә алалар галимнәр. Гади кеше аңар нәсихәт бирүдән уланы ишетмәячәк, игътибарга алмаячак уландан.
яки бу кеше бик хөрмәтле кеше, дәрәҗәле кеше булыр. Хезмәт ягындан үзенең әйтерлек дәрәҗәсен, сүзен испатлаган кеше булырга мөмкин. Икенче рәвештә без мөмкин аны язарга хат рәвешендә. Үзенә хат. Анонимлы булса да әйтергә мөмкин без. Менә фәлән абый, сиңа насихат. Менә динебез буенча шушылай. Алла Субхану Тәгалә шулай. Бу яктан син гадел түгел дип. Аңар хат рәвешендә аны җиткезергә мөмкин без иншалла. Турыдан әйтүдән файданы күрмәсәң. Һәм дә әлбәттә без үзебезгә дә карата ничек дә булса бер кискен фикердә карыйк. Бәлки аның эше гаделдер. Ни сәбәптән син уйлыйсың шушы җитәкченең эше гаделсез дип? Ни сәбәптән син уйлыйсың син аңар акыл өйрәтергә, бу эшне ничек дөресрәк, гаделрәк алып барырга син хаклырак дип уйлыйсың? Бәлки син бөтен әйберне белеп бетермисеңдер. Шуңлыкта эштә була җитәкче тавыш та күтәрергә мөмкин, вакытында эш хакын да кайтармаска мөмкин, премиясын да кисеп ташларга мөмкин. Ләкин дә син белмисең, ни сәбәптән бу шулай эшли. Чөнки без гадәти хәлдә уйлыйбыз, кешеләр һәрберсе ул Аллаһ Тәгаләдән курка дип. Мөселманнар турында әйткән вакытта. Әгәр дә без инде аны гаделсез эшлеген күрсәк, бәлки аны эшендә гаделлек бардыр. Була шулай, вакыт аша син беләсең, ни сәбәптән бу җитәкче бу хезмәткә карата каты булды. Ни сәбәптән эш хакын кисеп алды. Ни сәбәптән ул тавыш күтәрде бу җитәкче. Бер яктан карасаң гаделсез эшләгән, ләкин вакыт белән ул күренә, аның эше гадел булган икәнен дип. Менә шунысы мәсьәләсе дә бар. Шуңарда һәр вакытны үзең акылыңа, белемеңә сылтанырга кирәк түгел. Бәлки киңәшләшеп алырга кирәк. Бу мәсьәләдә гаделлек микән, юк микән дип. Хәзерге вакытта суд бар дигән әйбер, казыйлык дигән әйбер бар. Әгәр дә җитәкче гадел булмаса, суд, казыйлар дин ягындан булсын микән, яки хөкүмәт ягындан булсын микән, булган бәхәсне ябырга мөмкиннәр. Әгәр дә кеше инде бу коллективта эшләргә үзен күрми һәм гаделсезлек монда дип әйтә, аның хакы анда эшләмәскә, үзенә тиң булган җитәкчене сайлап алырга. Ул яктан Аллаһтан рәхмәте белән безнең үзебезнең осталыктан, тырышлыктан, белемебездән тора иншалла. Монда менә икенче өлеше бу очракта аны әкренләп сине эштән төртеп чыгару ихтималы да бар дигән өлеш бар инде. Бу очракта кеше чыннан да мәсәлән әйдәгез инде хәзертәге язучыдагы сорау бирүченең ягын алып карыйк. Җитәкче гаделсез булды ди. Инде без үзебезнең гыйлемебез бу җитмәү сәбәпле аңа турыдан-туры әйттек ди. Бәлки хәтта ки кеше алдында, чөнки нинди генә гайб булмасын, без бит аны шиттә әйтергә тиеш, кеше булмаганда. Һәм менә җитәкче хәтта ки аерым әйтсәк тә җитәкчегә ошамады, менә аның шулай төзәтүе һәм эштән куды. Мәсәлән, менә шулай гына эштән куу ярыймы динебездә, мәсәлән, әгәр дә мин җитәкче булсам, миңа кемдер килеп нәрсәдер минем начар ягымны әйтте, кабул итә алмадым, мәсәлән. Дөрес, ул дөрес әйтә, мин шундый начар кеше ди. Һәм эштән куым, менә эштән куым минем өчен бу очракта менә дин ягыннан ничегрәк. Менә бу төртеп чыгару дигәнне ачыклап бетерәсе килә инде хәзер. Әйе. Монда әлбәттә гаделсезлек дип әйтергә мөмкинбез. Ләкин дә фитнәле вакытта без җитәкчегә кайракны сүз дә әйтергә тиеш түгелбез. Чөнки ул үзенә карата бер шау-шу китергә мөмкин. Бүтән коллектив үзенең зарларын булганында һәм дә булмаганнарында күтәрә башлый. Һәм дә җитәкче шушы әйберне йоту сәбәбеннән коллективта аның хөрмәте юкка чыга. Ансы да бар бит. Шуңарда әгәр дә кайбер җитәкчеләр безгә гаять каты дип уйласак та, аның үзенә карата бер хикмәте булырга мөмкин. Шунсы бар. Гафу итәргә бер кайчанда теге соң түгел. Ләкин дә иң яхшы
насихат җитәкчегә үзенең хезмәтең белән күрсәтү. Әйе, әгәр дә синең хезмәтең яхшы булса, син яхшы специалист булсаң, ул синең сүзеңә кулак салачак иншалла. Әгәр дә инде син андый дәрәҗәгә әле җитмәсәң, хат язу. Исемең булмаса да матур итеп шушы хатны тапшыру почта аша, кешенең намусына мөрәҗәгать итәсең. Ул иншалла кабул итсә, әлхәмдүлилләh. Кабул итәргә мөмкин. Хәтта кеше язган вакытта да ул уйлап, фикерләп яза. Кирәкле сүзләрне сайлап, кирәкле җөмләләрне төзеп, кешенең күңеленә үтәрлек булсын дип. Һәм дә бу җитәкче дә бу хатны алгач, аны берничә мәртәбә яңадан укып алырга мөмкин. Хәзер игътибарсыз гына укып ала. Портфелен тыкты китте. Кич белән кайткач шәйдән соң тагын да бер мәртәбә укып ала. Ул аның күңеленә керергә мөмкин иншалла. Шуңар сүз без турыдан әйткән вакытта дөрес сүзне әйтмәскә мөмкин. Чынлыкта теге хисләр безгә кирип китергә мөмкин без. Җитәкчегә син дип әйтергә мөмкин без, яки фәлән дип кенә җибәрергә мөмкин без. Каныбыз кызып китергә мөмкин. Әйе, башы булган иде изгелек, кешене туры юлга чакыру. Ләкин дә нәтиҗәсендә нәфсебезгә бирелеп, ул безнең сүзебезне кабул итмәде, каныбызны кыздырып, тагын ишек шунда талышка, ызгышка гына китергә мөмкин иншаллаһу таала. Шуңар да әйткәнемчә, бу мәсьәләдә җитәкчеләргә насихат әйтү, монда булырга тиеш специалист, монда булырга тиеш галим, авторитет, хөрмәтле кеше. Менә алар җитәкчеләргә насихатларын аның каршында бер калып кына әйтергә мөмкиннәр, яки кеше каршында басып насихатларын әйтсә дә, ул шул хәтлек аның дәрәҗәсе булырга тиеш иншаллаһу таала. Инде иншалла шушы урында тукталырбыз, чөнки бүгенге тапшыруыбызның ни кызганыч вакыты чыкты. Исегезгә төшереп үтәсе килә, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, бүген бездә кунакта сезнең сорауларыгызга җавапны Казаныбызның Рөстәм мәчете имам хатибы Исмаил хәзрәт бик киңен бирде. Рөстәм, инде Исмаил хәзрәткә сезгә чыннан да зур рәхмәт. Вакытыгызны шунда сарыф итеп килгәнегез өчен, җавапларыгыз өчен. Икенче бер очрашуда күрешкәнчә кадәр дип, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, сез имамның Сарык тапшыруын карадыгыз. Инде бүгенгә ни кызганыч вакытыбыз тәмам. Без сезнең белән сау булашабыз. Аллаһның сәламе, рәхмәте ва баракаты барчабызга да ирешсә иде дигән теләктә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.